1 июль Русия Конституциясына үзгәрешләр кертү турында тавыш бирү узачак. Әлеге процессны Русия президенты Владимир Путин башлады. Ул аның федераль җыенга юллаган чыгышында әйткән иде. Хакимият шуннан соң бар ил буйлап үзгәрешләрне дәррәү хуплау кампаниясын башлап җибәрде. Бар пропаганда хәзер Путин үзгәрешләренең Русия өчен бик мөһим булуына, алардан башка яшәп булмаячагына басым ясый. Хакимият эшне кызу тотарга теләде. Тавыш бирү башта 22 апрельгә билгеләнгән иде. Әмма бу планны пандемия бозды. Хәзер инде Путин аны 1 июльгә күчерде. Тавыш бирү хәтта бер атнага сузылачак. Анда онлайнда катнашып булачак. Русиянең төп канунына шактый гына үзгәрешләр тәкъдим ителә. Менә аларның иң мөһимнәре. Татар башкортлар өчен төп һәм куркыныч яңалык. Конституция яңарса, урыс теле анда дәүләт кыручы халык теле булып таныла. Урыс теленә дәүләт теле дәрәҗәсеннән тыш өстәмә өстенлекле статус бирелә. Моннан тыш җирле үзидарә система көчсезләнәчәк. Федераль хакимият урындагы вак-төяк мәсьәләләргә дә кысылу юлларын арттыра. Яңа үзгәрешләрдә федераль территориялар булдыру мөмкинлеге турында әйтелә. Федераль хөкүмәт берәр төбәкне үзе өчен аеруча әһәмиятле дип таба икән, аны республикадан аерып, анда үзенең туры идарәсен кертә ала. Мисал өчен, Казанны Татарстаннан, Уфаны Башкортстаннан. Тагын бер мөһим өстәмә. Илнең бер өлешен Русиядан аеру омтылышы, моңа өндәү, хәтта ул Русиянеке түгел дип әйтү, Конституциягә каршы һөҗүм булачак. Анысы экстремизм. Хакимият өчен иң мөһим үзгәреш нинди? Анысы Путинның үз язмышына бәйле. Ул яңадан президент вазифасына утыра алачак. 2024 елда да, 2030 елда да. Путин хакимиятта 2036 елга кадәр була ала. Русия белән идарәсен ул 1999 елда башлады. Тагын президентка нинди өстенлекләр? Президентка, ягъни Путинга, халык башкасын белми, гомерлек иминлек вәгъдә ителә. Президент теле икән, Конституция һәм югары мәхкәмә хөкемдарларын урыннарыннан алачак. Премьер-министрны эштән азат итә ала. Парламентның вето хокукына карамастан, ул теләсә кайсы канунның канунилыгын да тикшертә ала. Русия дөньяви дәүләт. Бу принцип Конституциядә саклана. Әмма аның янына Худайга, Бог ышану турында сүзләр дә менеп утыра. Православ клерикаллар моны күптән таләп итеп килде. Татарстан парламенты әлеге үзгәрешләрне инде хуплап та өлгерде. Каршы булып бары тик бер генә депутат тавыш бирде. Ул татар шагыйре Иркаил Зәйдулла. Өстәмәләрне Башкортстан депутатлары да хуплады. Сез Конституцияга яңа үзгәрешләрне хуплыйсызмы? Тавыш бирергә җыенасызмы? Әллә кирәген күрмисезме?